200 жылдан соң нәрсе була, 80 жыл. Онсын мен пейғамбар түгіл, пейғамбарлар әйтер инде, аларына мен әйтә алмыйм. Ең бірінші әйтә сөзім шу. Мына мен бик теге үзбәкләр әйтмеш, бик хөрсән булып торам. Үзебезнең Рәшәй баш каласында, Мәскәүдә хәзер шушыннан үзебезнең милләттәшләр, фикердәшләр белән утырам. Бу зур әйбер. Зур әйбер. Әле хәтта Казанда да булай туры килеп булмый. Һәм менә монда хәзер карап торам мин. Берсеннән берсе менә хәзер шундый сезнең затлы кешеләр. Мин комплимент рәвешендә әйтмим, чыннан да шулай хәзер. Менә карап санап китсәң дә монда һәммәгезнең теге үз тормышта үз урыны бар, фикере бар, башка яктан инде. Менә шуңа мин монда катнашуга бик шат. Аннан шушындый мөмкинлек биргән өчен карагыз, табыннар монда, шундый бик җылы мөнәсәбәт. Менә бу өйнең хуҗасы, безнең табыныбызның хуҗасына инде Рөстәм Фәйзовичка. Күрә, мин инде аның хакында ишеткәнем бар иде. Әле үзен ничектер булай күргән бар икән, ләкин менә бүген турыдан-туры таныштым инде. Мондый кешеләребез безнең хәзер аз. Аз элек булганнар алар. Мондый кешеләребез безнең аз. Шуңа күрә инде аларның менә ихласы рәвештә, милләт юлында, аны берләштерү юнәлешендә эшләүләренә без инде рәхмәт әйтик, куаныйк. Алга таба да шушы юлдан үзләренең гамәлләрен дәвам итсеннәр иде. Инде менә бу хәзер Гаяз Исхакыйга. Гаяз Исхакыйны ишеткән бар. Каядыр бар инде вроде бы әйтәләр мин татарча әйткәндә. Вроде бы менә шушындай знакомый человек фәлән инде ишеткән бар. Ну юнәп белмибез. Үзем инде университетта укыган кеше бит инде. 64-тә бетергәнем. Шуна хәзер ярар әзмәз ишетеләм, теге кай вакыт китаплары килеп чыга, остаз бикәләр. Һәм шушыннан нигә бардым? 70-нче елларны стажировкада миңа менә стажировкалар Ленинградта, Мәскәүдә уздым мин, Ташкентта, Дүшәмбедә уздым, 3-4 ай. Зур әйбер бирде. Менә беренче мәртәбә 69-нчы елны мин Ленинградта, Ленинград университетында стажировка уздым. Шәрх факультетында, анда минем җитәкче Габдрахман Таһирҗанов. Ул зур галим, берничә телне белә торган. Аның теге янында болдырыкларына урысларны кайвакыт үсүгә шул тикле әйбәт ниләр анда. Ивановлар бар иде. Ниләр инде? Боголюбовлар. Хәзер шунда Таһирҗанов агайлар миңа керттеләр күп әйбергә. Һәм әле кызыклы Фәннәр академиясенең китапханәсенә алып бардылар, Ленинградның. Һәр тегендә Габдрахман бар икән, Рафиков, Әхмәт Рафиков, бүлек мөдире. Бәлки ишеткәнегез дә бардыр. Аның хатыны беренче бездә университетның Казан университетында нигә Наилә ханым иде. Аерылганнар инде. Һәр тегенең белән мин аны сөйләдем инде. Танышып киттек, бер кирдем, ике кирдем. Хәзер менә ди Хатип туган, мин сиңа ди әйдә бу бүлмәгә кирел диде. Иштәге бүлмәгә кертте дә, менә мин сиңа хәзер кул ни бирәм диде, китап диде. Менә моны бирәм. Син кара бер әйбердә язма диде. Моны нәрсә укыганың, каян ниткәнең алсаң, син дә бетәсең, мин дә бетәсең. Хәзер шушында бу 70-нче еллар бит, 70-нче елында карам анда теге Гаяз Исхакый. Аның яңа милли юлы. Һәм аннан әле менә рус телендә чыккан, Лондонда 70-фәләнче елны чыккан Тамырбек Дәүләтовичнең Советский Татарстан, башкалар. Мин хәзер карыйм, он нәрсәдер мин теге аңлар өчен аларны үсештә кирәк. Аны аңламаган җүннәп. Ярар еллар уза башлай, әкрен генә нидә 90-нчы елны мин 3 айга Финляндиягә җибәрделәр. Мәскәүдән шушыннан инде Финляндиягә бардым. Шунда хәзер менә мине бөтенләй икенче яктан ясадылар. Мин анда теге милләттәшләр белән чыраштым. Инде хәзер безнең кузгалган чак Финляндия университетының, Хельсинки университетының шәрq факультеты бар, шәрq бүлеге бар. Анда Харри Халлин дигән ни эшли. Хәзер бу фин кешесе русча да белә, татарча да белә. Бер заман китапларны күрсәтә тигеннән. Тизилеп тора Гаяз Исхакыйныкы да. Япониядә чыккан яңа япон мөхбире дә тизилеп тора. Мукдинда чыккан милли байрак та бар, башка китаплар да бар. Мин шул гаҗәп ни булды миңа, кызыклы булды. Һәм андан милләттәшләр белән чырашу, аларның күбесе буларны белә. Менә шуннан минем кызыксынуым китте. Һәм мин инде шактый материал тупладым. 90-нчы елда кайтканнан соң Гаяз Исхакый үләр алдыннан фәлән вакыт кына кала васият яза. Ул аны Тампры шәһәрендә яшәүче Халидә Вафа, Халидә апага. Хәзер шушыны инде бу минем мәгънәви васиятым булып калсын дип, үзенең эшчәнлеген, тарихын бәян итә. Моны инде хәзер бу кулдан кулга йөри. Мин моны хәзер шәһәрдә Казанларында Равил Фәйзуллинга кыюлык күрсәтеп бастыларны 90-нчы елны, 91-нче елны. Шуна кирип китте. Менә мин шуннан Гаяз Исхакыйның хәзер
Яңа Milli Ул журналын 136 санында рактарып укып инде аннан башка әйберләрне булдырылган кадәр инешләдем. Һәм менә ниләрдән шөкер Худайга инде шушы Ваяз Хакыйга инде иммиграциядагы мөхаҗирлектәге татар матбугатына, әдәбиятына кагылышлы минем берничә китабым бар, хәзер публикация, әлбәттә мин барсын да беләм дип әйтмим, ләкин менә шушына кирип китилде. Менә безнең соңгы 150 елда гына да бик кешеләребез күп безнең. Бик кешеләребез күп. Кайым Насыри да, Шиһабетдин Мәрҗани, Ризаетдин Фәхретдин дә бар, аның Гафури да бар, Тукай да бар, башкалар. Һәм менә шушылар арасында Гаяз Исхак аеруча мөһим урынны били. Ну монда кемнәр белмәй, 1878 елны хәзерге Чистай өлкәсе, Чистай районы Яуширма авылында мулла гаиләсендә туа. Һәм кемнәр менә аның әби бабалары, әтисе Ширмешән ягына, Атаклы Лашман якларыннан. Һәм әнисе андагы мөслим, аннан туган авылында укый, аннан соң инде Чистайда бик тә атаклы мәдрәсә була. Ниләр? Закир Камаловлар. Анда хәзер менә шушы Гаяз Исхак укыган вакытта 700-гә якын студенты бар. Һәм алар арасында Фатих Кәрим дә бар, Ризаетдин Фәхретдин дә укыган, Фуат Туктар да укыган. Һәм шунысы менә бу Закир Камал бик тә мәшһүр кеше, аның бер кызы атаклы Гөлсем Камалова. Ул теге ниләрнең Фатих Кәримнең Хыялмы хакыйкатьме әсәрләренең прототипы булган кеше. Һәм аннан ул 1900 елдан 18 елына Петропавловскка Кызылҗарга килә. Аңа хәзер Мәскәүдә дә укыган казакларның бик шагыйре, зур шагыйре нигә Махҗан Җомабаев гашык була. Һәм инде менә ниләрнең иң яхшы шигырьләрен шушы татар кызы Гөлсем Камаловага мәхәббәт тоткан вакытта илһамлан язган. Менә мин Казакстанда күп булганым бар. Кайбер елларны 5-6 мәртәбә. Һәм анда әйтәм, менә сезнең инде әдәбиятыгыз шундый, ни өчен нигә Махҗан Җомабаев шундый дәрәҗәгә ирешкән? Чөнки аны мин әйтәм, татар кызы илһамландырган дип. Гөлшәләр дә бераз кимереп тә куя инде. Менә шушы мәдрәсәдә укыган, аннан соң Казанда, Күлбуй мәдрәсәсендә, аннан бераз вакыт диде эшлә. Әнигә Казанда Учительский институтны Сагри Максуди белән, Фуат Туктар белән, башка берничә теге Терегуловлар, Умар Терегуловлар белән укый. Бер ара Оренбургта аның әле шәкерте Сагит Рәмиев та аннан Казанга кайтып укыта башлый. Һәм монда инде хәзер башлана революция алды елларыннан. Моның шаулы тормышы. Аннан соң таң вакыты газет чыгара башлыйлар. Хәзер моңа социаль идеялар белән мавыга. Бу инде кайнап тора торган теге вулкан кебек кеше. Һәм аннан шунысы да бар. Менә элек мәдрәсә арасында мәдрәсәләрдә иштиралар, бәхәсләр, мөнәзәрәчеләр дип. Гаяз Исхак үзенең мөнәзәрә кылуы, бәхәсче булуы белән атаклы. Аны хәтта икенче әллә кайдардан килеп мәдрәсәләрдән безнең яктан бар әле шушыннан фәлән нигә урынга ярышка дип шундый алып бара торган була. Мөнәзәрәче. Һәм шушы вакытта аның язган әйберләр яза 19-нчы гасыр азагында яза башлый. Тәгаллимдә нигә Сәгадәт, ягъни гыйлем алуда шундый бәхет аннан тәрҗемә итә. Һәм аның 200 елдан соң инқиразы, аннан бер әсәре. Һәм тагын шунысын да әйтим, Гаяз Исхакыйның менә татар профессионал театры иң беренчесе Гаяз Исхакый әсәре белән ачыла. Һәм инде аның бер артлы чыга, аның драма әсәрләре. Ну монда Камал, Галиәсәр Камал исемен йөртә безнең театрыбыз Казанда. Әгәр дә инде Гаяз Исхакый иммиграция китмәгән булса, бәлкем инде Гаяз Исхакый исемендәге татар академия театры булыр. Ярар, Галиәсәр Камал дагы зур фигура, ансы да безнеке. Менә шундый зат. Хәзер моның инде шушы эшләр өчен эзәрлекләү башына төрмәгә утырталар, Чистай төрмәсендә, Казан төрмәсендә, һәм моны ахырсыктан менән кутылырга кирәк дип Архангельскка сөрелер. 7-нче елны. Һәм сөрә, анда дагы тик ятмый. Әле анда бер 8-нче елны качып, нигә Петербургка килә дә Истанбулга барып, анда хәзер шундый әйләнеп кайта. Икенче фамилия белән йөри, тегендә. Икенче фамилия белән анда әсәрләрен яза. Һәм бер вакыт моңа инде теге шымчылар индәшәләр моңа. Гаяз дигәч бу борылып карый да, шуның белән яна кулга алып, моны инде шул тик шартларда тагында аррак җиргә сөрәләр. 13-нче елны амнистия галәгә. Таң кызыклы бер момент, менә сөргендә вакытта бу кемнәр белән утыра? Ворошилов белән бергә утыра. Һәм инде Польшаның теге президенты йөртелгән инде премьер-министры Пилсудский белән. Аннан Бадуинда Куртене белән дә хәзер шундый кешеләр белән. Һәм аннан инде моңа нидән Араматла династиясының юбилей уңай белән азат ителгәннән соң татарлар яшәгән җирдә яшәргә моңа тыела. Казанда да, Уфада яшәргә ярамый,
Бары Петербургта. Ни өчен? Чөнки Петербургта күз алды. Контроль көчле. Hem mında indi ulti gazet çıkara başlı il gazetsi hem il gazetsindan Necip Basrilar, Fuat Tuktarlar anda bik eybet bik tiz popülerlik kazana. Alan bir neçe mertebeti nige tikşinuge lege 15. yılın olayını Moskovga köşe. Mına mında sizin Moskovga hem mında anına 2 yılda bütün vakıgalarını içtimai, siyasi, medeni vakıgalarının üzerinde koyaz iskaki. Hem mında nindidir mine minin tügel anı yazıp da çıkı. Söz gazetesini çıkarab. Eye söz. Eye. Söz anda tegi il isim bile alıştırıp bürük neler. Eye isim. Hem anda nersede mine koyalar indi şu bir neye kurultay varganda yaşlar da katnaşa. Mına küterip tegi hazır zal boyunca deginden indi küterip tribuna alıp kileler. Bu bitindi şunday derece. Hem andan indi neler bilen indi Sovetlar Bolşeviklar platformasını kabul etmeyi milli idarege saylanab etindi bu. Hem andan indige Samarga kile, Samardan indi Ufa'dan da hazır tegişi girdim. Kızılcar'da elanda Mayak gazetesi çıkara, Abdullah Kariyevlar da spektakl koyup verirler. Ondan sonra hazır indi Kınçılışka ekrinep kuşaya başlap, onda 1919 yılın aprelinde Kıtay'ın hazır ulvaqta Manchuriya nege Harminga var beydi. Hem anda Harbinda indi viza kerek bulamına, hazır 4 aylap küte Yaponiyaga bara, ondan sonra hazır mına barga kerek edeyim. Bularga vazifa yüklengen bula. Sadri Maksudiga, Vayaz İskakiga, ondan sonra Fuat Tuktarga, Parij'dagi Versal söyleşülerinde İdil Ural'ını yaklarga. İdil Ural bıraşında işte devlet sirge uliler. İndi alan birinci ideyası federasiya rəvişində. Lakin barıp çıkmay, hem şuşunda indi barır için Sadri Maksudi Finlandiya arqılı kite Fuat Tuktar bileminde baralar. Hem akırsırlarga nerseşiler barıga. Çekoslovakiya esirlerin bit. Esir mında düşkenlerini turdan turtugul vatanlarına yarak kın çıkış arqı jibereler. Şularga billengen paraxutqa önindidir yollar bile elege de 56 gün boyuna Hind okyanları, Suez kanalları boyunca İtalyan Trieste kalasına kile, ondan sonra Praga kile, o vaqtda immigrantların üyası, ondan nige Berlin'de biraz tuktuyda, indi 20. yılın aprelinde Parij'a kile. Parij'de 2 yıllap bulalar. Lakin barıp çıkmayında Sovetler Rusya ismini kabul etmiyor bu silahşularını. Ondan Berlin'e kile, Berlin'de 2 yılında türlü işçenlik alıp para Turan uyuşmasını yeteklifi attıkları filan, hem anlamında turmuşu avraya, indi şakıra Türkiye yağımını üzüne. Hem bunun elbette inisiyativisi bilen, anda bizim zor milletteşimiz Yusuf Akşura, hazır ilikten dostlar, indalar, tanışlar, bu hazır Türkiye'ye kile de anda Türk yurtu degen, zamanda bu Türk dilinde çıkartırgan Türk yurtu jurnalın, indi Orenburg'daki bizden şuşunda metsenat himayeşimiz Tatarının Hüseyinifler, uzaksasını çıkara başlar. Bunun indi redaktörü Yusuf Akşura, Mına şul Türk yurtunda, ondan sonra Cumhuriyet başka gazetelerde. Bu mında bik şikayetligince eğildire, mına İdil Ural devleti sülürge teyiş, mına bu ştat sülürge teyiş. Hazır bu vakitte Atatürk'ün Kreml bilen dost çağı, hazır mında Kreml'nin tegi basımı arkasında, mında Türk hükümeti mına indi bizden ilden gitti. Sovetler Rusya'sı bilen Sır bilen Arabı zula. Hem şundan 27. yılın bu kiterge mecburlar. Koya kiterge hazır. Mına bit onun nisektir vakti de var. Şu vakitte onu Polşa'nın yetekçisi Pilsudski şokra üzerine. Varşova'ya kile. Onda Şarık İnstitutuna bir işley. Hem ondan indi bunda nelerden 39. yılga kadar tip urnumunun Varşova'da. Lakin Berlin'e iş varıp erey. Ondan sonra Finlandiya'ya iş vara. Hem 3 yıl bu nide 33-35. yıllarını nige vara. Yarak kınçılışka Kıtay'a vara. Yaponiya'a onda Müslümanların Tatarların kurultaylarını uzdıra türülüşler. Ondan sonra geri kayta. Hem ondan 39. yıl neydi? Soğuş başlanı Türkiye'ye kile. Türkiye'de neydi? İstanbul'da yaşay. Kızı onun profesör Şıgıt'a indi. Onun kiyevi Tahir. Ankara'da. Hem onda indi şu bir 4 ayga München'e varıp kile. Degi Azatlık Radyosu'na sizin onda da hem şurada Azat Vatan jurnalına el nigizlevde katnaşa hem ondan kaytıp indi 54. yılının 22. iyulünde Ankara'da vefat bula. Onun ütinişi boyunca, vesiyeti boyunca indi nige anı nide İstanbul'da Yusuf Akşura bile Edirne Kapı ziratına girirler. Mına hazır onun turmuş yolu kuresiz. Hem tağın bir momenti var. Onun eli başka icatına iktibar etmeyen vakitte da bizning Tatar dünyasında dünyanın şuşunday gizgen kişiler Mirgaziyan Yunus bulgandır indi, belki başkadır. Ul qaylardağına bulmağa. Elanda bulay. 31. yılının dekabr ayında
Кодис шәһәрендә, Иерусалимда була бөтен дөнья мөселманнарының курултайы икенче. Бу монда делегат буларак катнаша. Һәм анда аның тырышлыгы белән шушы курултай инде махсус резолюция кабул итә. Һәм анда бу резолюциядә Советлар Берлегенең Кремльнең сырдагы мөселманнарны эзәрлекләү буенча. Эзәрлекләү буенча шундый резолюция кабул ителә һәм инде ул тарала. Һәм шушы вакытта Ваяз Исхакый Мисырда, Сириядә, Ливанда лекциялар укый. 3 айдан 4 айга якын була. Һәм тагын менә шушы резолюция аркасында Кремль әзерли махсус бер документ әзерли. Хәзер анда нәрсә куела? Моны басып чыгара Азат Ватан журналында, Мюнхендә чыккан. Булай әйтелгәндә, менә бу белдерүдә инде бернинди дә Советлар Берлегендә мөселманнарны эзәрлекләү юк. Хәзер барсы да үз урында, һәм моның артына астына инде Ризаттин мөфтине Ризаттин Фахретдинне чакыралар. Ризаттин Фахретдин Уфадан килә, бәләкәй генә карт, дигәндә әйтәләр, моңа кул куясың, кул куймасаң шушындый. Хәзер тигенә ала да инде Ризаттин Фахретдин шушлай. Безнең динебездә алдауга юл куелмый. Мондай ялган нау кагазына кул куймый. Бөтенесе хәзер шаккатып торалар инде. Бу бәләкәй генә карт хәзер шуннан залны теге шалма кигән инде чыгып бара шаккатты. Моны юк итә алмыйлар, чөнки бу дәрәҗәле мөселман илләре белә. Монсы да менә Ваяз Исхакыйның. Аннан Ваяз Исхакыйның хәзер нәрсәдә? Менә иҗаты. Ул романнарда язган кеше. Ул хәзер повестлар, хикәяләр язган кеше. Аннан соң драма әсәрләре, аның драма мөгаллимәсе, бигрәк тә атаклы хәзер шушыннан ни әсәр аның. Зөләйха әсәре, аларны. Аннан шунда иммиграция киткән менә тагын бер ягы бар. Нигә журналистика өчен теге таң газетасын, таң вакытын чыгара бит әле, аннан башка газетлар чыгара инде ул. Инкыйлаб иммиграция киткәннән соң анда да дәвам иттерә. Мәсәлән, газета чыгара, ул нидә Маяк газетасы әйттем, бу иммиграция түгел, Кызыл Ярда вакытта. Инде Берлинда, Варшавада яшәгән вакытта нидә журнал чыгара бу. Яңа милли ел. Башта исеме 28нче ел, 28 хәзер, аннан инде 39нчы елларга кадәр чыгара яңа милли ел. Башта 30нчы елдан китә инде ул яңа милли ел исем, башта милли ел. 136 менә ул журнал. Карап хәрефләре белән татарча. Мин моны каян инде, мин моны теге Хельсинки университетының ниннән китапханасыннан хәзер мин аларның күбесен актарып чыктым. Минем язган мәкаләм дә бар. Менә моны чыгар. Бу журнал үзенә күрә бер энциклопедия. Һәм анда Ваяз Исхакый төбесен язган. Башкалар, чит ил галимнәре дә анда үзәктә татарның язмышы, үткәне, аның теге иреккә омтылышы, аңа иреккә хакы барлыгын шушларны яза ул. Шушларны яза. Һәм бу китапны, менә бу журналны татарның энциклопедиясе дип әйтү дөрес булыр. Аннан хәзер нигә барганнан соң Япониягә баргач әйттем, 1935 елны бу нигезли нигә Милли байрак газетасын. Атналы газета, хәзер шушыннан гарәп хәрефләре белән, ала рухы белән шушы яңа милли юлга тур килә ул. Һәм шунда башта баш редактор үзе киткәннән соң анда Уркия Дәүләтгилде белән Ибрахим Дәүләтгилдене хәзер шуннан үз урынына калдыра. Һәм менә шунысы кызыклы, Уркия һәм Ибрахим Дәүләтгилделәр, булар хәзерге вакытта Төркиядә яшәгән атаклы профессор Надир Дәүләтнең атаналары. Менә анда. Аннан соң хәзер аның башка менә чыгарган газета, журнал чит илләрдәге. Мәсәлән, чыга башлый, ничәнче 30нчы елларны микән, нидә Кытайда шәкертләр таңыйсын, балалар өчен. Һәм шушыны хуплап яза. Һәммәсенә менә үзенең мөнәсәбәтен белдереп бара. Читтә дә менә Ваяз Исхакый үзенең бер юлбашчылык, үзенең хәзер шушында лидер әйдаман икәнлеген күрсәтә. Бу инде күп фактлар белән. Һәм инде менә читтәге язучылар, мәсәлән, нидә анда чыгышы белән ул ниләрдән Троицки тирәсеннән булган Кызыл Ярдан, нигә хәзер Хөсәйн Габтуш Харбинда ул ниләрдә анда татар газеталарын чыгара, аның бик матур хикәяләре бар. Үзе инде хәзер Ваяз Исхакыйны үзенең остазы дип саный. Яңа милли юлда бастыра. Һәм аннан шунысы кызыклы, Хөсәйн Габтуш Тукайга багышланган төрле кичәләр оештыра. Һәм сәхнәдә Тукайның кичәсенә әзерләнгән вакытта 1944 елның 14 апрель айында сәхнәдә йөрәге түгелә Хөсәйн Габтуш. Менә шушы, аның турдан-тур шәкерте. Аннан соң хәзер ниләр бар? Мансур Арсланбәк.
Ул заманда теге Төркиядә, яшәгән Кытайда яшәгәч, Төркиягә кайта. Мондыйлар хәзер шактый гына анда. Инде ниләрдә бигрәк тә менә сезгә якын булган Финляндиядә. Финляндиягә күп мәртәбәләр килә, инкыйлабка кадәр дә килә. Һәм аның васият хатында анда язылу юкка түгел. Һәм аның бу журналларын, китапларын бит ниләр? Теге хөкүмәт ярдәм итмәй. Безнең милләттәшләребез һәм шактый гына аңа Төркиядә, Гынейдә, Финляндиядагы безнең милләттәшләребез. Бигрәк тә анда менә шушы ниләр, вафиннар. Аннан соң менә Акан Таһир бар, беләдрегез аның. Нидә Хельсинкида ислам мәхәлләсенең ислам җәмгыятен башлыгы булды. Аның әти, әби бабалары алар ярдәм итә. Башкалар. Менә һәм шушы Финляндиядә бик күп кенә меңнәп кенә яшиләр. Мин чөнки Финляндия татарлар яхшы беләм. Анда күп кенә китаплар чыгарганнар, оригинал китаплар, журналлар, мәсәлән Хәсән Хәмидулланың үзенең Шимал ишкыннары, Белдериш дигән журналлары, башкалар бар, Нагыйм Садыйкның башкалар бар хәзер шуннан. Һәм менә буларның һәммәсенә минем Гаяз Исхакыйны йогынсы. Һәм монда тагын шунысы кызыклы менә Сания Гыйффәт дигән. Ул ире Закир Кадири белән заманында ул теге Унидә Галия мәдрәсәсендә эшләгән, монда 30 елларны аны Гаяз Исхакый белән тәкъдим белән Финляндиядә балалар укыталар 30 елларны. Һәм менә шушы Сания Гыйффәт бүтән мәдәни үзәкләрнең үзәгендә, уртасында кайный, мәркәзендә. Аның китаплары бар. Һәм менә аның монда чыгарган әсәрләре арасында менә тормыш күзгесе. Менә 30 елны Хельсинкида чыккан гарәп хәрефләреннән китап. Мин моны инде хәзер графикага күчереп, инде бастырдым, кириш аңлатмалар белән. Сания Гыйффәт инде Гаяз Исхакыйны үзенең остазы дип саный. Остазы. Аннан хәзер тагын менә ниләр бар. Сезнең монда Нижгар яклары, Сиргаш яклары, күбегез шуннан инде бәйләнгән. Һәм анда шактый гына кешеләр, Финляндиядагы татарлар, алар шул яктан килгән. Ну яңа пардан, Актүктән килгән. Актүктән килгәннәр. Һәм менә шушыннан килгән 15 яшында китә ул Хәсән Хәмидулла. Һәм аның бик күп китаплары бар, әдәби китаплары, фәнни китаплары бар. Һәм менә 54 елны ул бастырып чыгара монда ниләр инде Хельсинкида яңа пар тарихы, Актүк тарихы. Менә бу гарәп хәрефләр белән язылган бик әйбәт китап ул. Мин моны заманда кайтканнан соң хәзер графикага күчереп мираста бастырган идем. Аны инде сезнең шулай ук ул яктан Актүк тирәләреннән булган безнең продюсер, журналист Рифат Фаттахов Татарстан журналының баш редакторы булганда минем текстны алып русчага тәрҗемә итеп бастырып чыгарды. Менә шушы. Аннан Гаяз Исхакыйның менә Төркиядә аны бик зурлыйлар. Аның рухында теге, аның рухы белән әсәрләр языла. Булар арасында менә нинең бар? Исфәндияр Ишхай. Менә аның бер китабы. Яшь вакытым бу әле нигә? Хәзер җәһәннәмнән котылганнар. Исфәндияр Ишхай. Бу үзе чыгышы буенча Төмән өлкәсенең Чымбай авылына, Оренбургта укыган заманында. Һәм аннан икенче берсе Ләбиб Каран. Бу Ләбиб Каран атаклы. Аны берәүләр әйтәләр. Сарма районының Каран авылыннан, икенче берәүләр әйтәләр инде Башкортстаннан дип, кайсындыр мин аны ачыклый алмадым. Ләбиб Каран доктор буларак билгеле. Һәм ул Сарский селоларда укый эшләй. Гаяз Исхак аның белән баштан ук таныш була. Инде Берлиндә вакытта алар бергәләп журнал чыгаруда. Аннан соң бу Төркиягә кайта. Ләбиб нинең инде моның яшь вакытым җырлары бар. Аннан соң аның Мәрҗани хакында, башкалар хакында язган китаплар да бар. Буларга һәммәсен Гаяз Исхакның ние белән хәйр фатихасы белән. Инде Гаяз Исхакый мөһаҗирлектә үзенең менә журналистлык эшләр, иҗтимагый сәяси эшчәнлеге белән бергә ул инде әдәби иҗатында дәвам иттерә. Аның менә шушыннан Игә табан романы. Игә табан, Тимергалиев полковник. Анда бик язмышы шундай тулы бирелә. Аннан соң хәзер аның ие бар, Лукман Хаким бар. Символик романтик планда язылган. Аннан соң хәзер аның башка төр күз әсәре, шул тикле теге романтик, ул Чеховларның, Буниннарның әсәрләре югарлыгында аннан артык түгел микән. Инде инкыйлаб революциядан соң язган әсәрләрнең аның шактый драма жанрында. Мин моны булай уйлыйм, шырның шушындый киренке булуы, аннан төрле теге вакыйгаларга инде шушыннан бай булуы, моны инде драма жанрына еш мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр итә. Һәм монданың менә шушыннан ни бар? Ниләре? Берничә әсәре бар аның. Берничә әсәр бар. Булар арасында менә мин күздә каш кебек аның 45-47 елларны язган ни бар. Улуг Мөхәммәд. Казан ханлыгына нигез салган. Һәм анда менә үзенең
Язучы еллар буе теге куйган тәҗрибәсен, иҗтимагый сәяси карашларын образлы рәвештә бирә. Менә без бу дөньяда килгәнбез икән, без башка халыклар белән, инде татарның да хакы бар, аның үз дәүләте булырга тиеш, урысның да үз дәүләте булырга тиеш, чуашның да үзенеке булырга тиеш. Әмма без бер-беребезне буйсындырырга түгел, тигез дәрәҗәдә булырга тиеш. Менә шушы идеясы. Ondan şuanın hayat, igat, başka eserler var. Hem ondan eli bir komediya sanın, Canbayevich. İşitken vardır. Canbayev nişik mine bizning turmuşumuzda, eğer de bizning şurada yaşasa nişleriyim iken. Indi özünün milliliginden yüz şirif hazır, Urusqa tamını, Urus bulup dige marjaga ilanıp irüşüler, onu külkü astına ala. Eyten bil, indi hazır bu şurada yaşasa, neden? Qoyasıqıq nişik yazdırayım iken. Nişik yazdırayım iken. Hem mine yazgan eserler arasında başkan iler. Mine onun şuşu İdil Ural, tarixini bire. İdil Ural'ın 20. yıllar ahırında yaza başlayayım. 30. yılların ol Rus tilinde, Fransız tilinde, Japon tilinde, Polak tilinde, İngiliz tilinde hem eytülerine qaraganda Fin tilinde Fin basmasını kurmadım. Şunu bastırıp çıkara. Kıskası Gayaz İshaqi'nin mına şuşu icatın üzüğüne tügül. Indi başqalarında qanatlandıra. Şim məğnəsində Oktyabr inqilabından soň bizning immigrasiyadagi edebiyatımızı üstüre, formulaştıra. Hem qalğanlar indi Gogol'ның şinilindən çıqqan gibi İshaqi'nin şinilindən çıqara. İndi ildə vaqtdan işek. 20. yüz başlarında Oktyabr revolütsiyasına kadar Gayaz İshaqi ismi eserler tilge alınmagan bizning bir matbuatda yok. Ayrım sanlarında ikişer bitinde her kayda Gayaz İshaqi şuşla yazıla. Hatta bit anda Tuqayda indi, onu dahiyimdi, onu ilahilaştıra, qaytalisim vatanın adı, bizni sarga etmelidir. Üç şiratında tağın şunsu da Gayaz İshaqi da Tuqayını zurluy. Tuqayını zurluy, küp mərtəbə hürmet bilen yaza. Hazır şuşundan. Hem indi revolütsiya başlanğandan bu indi şi tilge ketkeç, bunun hakkında baştarak yazıla, biraz yazıla 20. Ondan şimdi bu bütünlüğe tilge almıyorlar. Tilge alınayken ata düşman. Bundan da naşar kişi yok. İmigrant, akşağa satılgan başka falan elanda şunsu var. 32. yılını Rim papısına kabul ettiler. Rim papısında. Elbette Rim papısına devlet başlıkları da ele almıyor. Bunda Ninin Tatarının milli, mına şunday Türkiye Tatarlarının, Müslümanların halin sili, şuşunda olar tegi İtalyan, nide Fransız tilinde basmalardan fikirler çıkkan. Ondan şunsunday tintağın Rim imperatorunda priyomda bula. Ondan şimdi Türkiye prezidenti bilen küp mertebeler sıraşa, zor kişiler bile oralaşa. Hem bizde indi mına onu türlüşep çırattılar, şiirler yazıldı, eserler yazıldı. Ondan da naşar kişi yok. Yaysa bitir ne tilge alma, yaysa alsan sana düşmanına edip görse. Hem onlar lakin bir şi tillerde bizim kardeşlerimiz onu zurlavını devam ettirdiler. Hem indi mına bulay, bizim 20. yüz başında turmuşumuzda, edebiyatında, onun matbuatında milli idi, Tatar yazmışı üzekke koyulgan. Sovet çırında bunlar bizim bitirildi diyerdik. İnternasyonalizm, beynelmilletçilik. Indi hazır mına nelerde 80. yıllarda başlandı üzgertip kurular. Sır tarqaldı. Ondan sonra indi milli hareket kişiydi. Mına üzerinde oturgan kişiler bunda bileler olar. Hem şuşunda 20. yüz başındaki şuş ideyalarını tağında devam etip, tağında üstürüp, indi yana buğunga tapşırdı. Hem 90. yıllar azağında bizde milli hareketin kişiyine indi İshaqi hem onun küreştaşlarının yığıntısı zor buldu. Indi mına şükür Xudayga 15 tomlığı dünya kurdu. Onun boyunca hizmetler yazıla. Ondan şimdi onun spektaklleri, kino filmler koyula. Ondan şimdi başka işler. Lakin eli buğuna Gayaz İshaqi'ga gitmey. 120 yıllıkların, 130 yıllıkların zorlap uzdırdı. 140 yıllığına mına bekni, rek, sülpeni. Mına son bulsa da bulsun deyip, mına eli şuşu Qozanda mına eli konferensiya uzdırga jinalar, ayrım şaralar, elbette tiyişli derece tügül. Hatta onun tuğan avul yavşirmeninde muzeyi taşlandı, halga kilgen idi. Şunu da indi küp bislerine çırdık. Medeniyet Ministrine indi ekirnep kıymıltı başladılar. Hazır mına Moskov'da mının buluğu. Min mına bir simbolik dip qarayım. Ana mektepte de çıkışta ettim. Çünkü Moskov niye etsen de niningine Urus'nın başkalası tügül. Bu Rossiyada halklarında başkalası. Min mında kilem iken, min mında kunakka tügül. Min üzümnin, ilimnin, hazır şunda onun niye başkalasına kilem. Benim de hakkım var. Hem anda bu devlet olarının tege kurnekli kişilerin şunda iske alırga. Hem de resmi ravuşta bunlar iske alınmasa da bizim cemaatçilik şunda zor kişiler bizde ekinnep son vakta iske ola başlandık tapkına. Hem Gayaz İshaqi boyunca.
Менә ниләрдән мәктәптә булды бүген. Муса Җәлил мәктәптән китләү җиңел. Әле директорын анда Розханны тыңлап тордым. Балалар җыю авырды. Килмиләр ди. Ата-аналар инде хәзер татар теле укытмагыз дип әйтәләр дип менә шушындый. Инде тырышалар. Аларның менә шу музейлары, башкалар бик әйбәт. Аларны да аңларга кирәк. Ул ягыннан. Һәм анда менә әле ниләр укучылар да шактый гына сораулар биде. Һәм менә монда безнең Казанның, әнинең, Мәскәүнең бик тә дәрәҗәле зыялыларыбыз менә монда килгәнсә, иң шунысы куанычлы менә яшьләребез безнең кызыксыну, чөнки аларга кирәк менә Гаяз Исхакыйны искә алу. Шуңа күрә мин монда инде теге аерым фикерләргә суммурный гына ишәккә атланган Хуҗа Насретдин нәрсә күрсә, күңеленә ни килсә шуны җырлап барган, көйләп барган шикелле генә мин күңелгә нәрсә килде, менә шуларны әйтеп бардым. Шуңа күрә теге җитмәгән җирен үзегез җиткересез, ялгыш җирен үзегез төзәтерсез. Менә шушлар белән инде шуларны әйтергә инде мин җөрәт иттем. Рәхмәт игътибарыгыз. Ondan bulay. Indi min kitaplarını bugün bulaya gittim. Indi kitaplarını hazır mındağılarga Gayaz İshak'ı yönşe benim Gayaz İshak mühacirlikte icattı degen iki kitabım var. Ondan sonra nege Gayaz İshak mühacirlikteki Tatar edebiyatı degen kitap var. 100'ge yakın publikasyon var. Gayaz İshak'ın nege bargandan soň İslam kurultayında bulgandan soň ol indi özünün isteliklerin bastıra. Менә мин аны хәзерге графикага чыгарып, аерым китап итеп бастырдым, шушы бар. Аннан соң хәзер менә мин сезгә үземнең чыккан соңгы минем мактанып әйтәм инде хәзерге вакытта үзеңне үзең мактамасаң, хәтта 54 ел торган хатын да гел тәнкыйтьләп кенә тора. Рәмзи апагызда. Шуңа күрә менә инде бер 1000-нән артык китап чыкканды, китап түгел, публикация бер 50, менә бу ел узган ел 50-нче китабым минем. Bu türk-tatarский словесность в контексте межлитературных связей. Монда татарның әдәбияты, аның тарихы буенча һәм татарның әдәбиятының иң беренче чиратта башка әдәбиятлар белән. Шул исәптә урыс әдәбияты, антик әдәбият, гарәп әдәбияты, фарсы әдәбиятлар белән һәм күпчелеге казаклар, үзбәкләр, төркләр, башкалар белән багланышлар. Менә инде Алла бирсә, әгәр дә чыгарсалар, Татарстан китап нәшриятында яңа бер җыентыгым басмага әзерләнеп килә. Кулга эләкмеше чыкты дип әйтеп булмый. Радиобызның, Азатлык радиосының директорының әтисе Умрулла абзый Агиның китап язган ул. Ул 600 битлек рукописный. Ләкин уларны 4 ел рус мәктәбендә укыган да русча язган иде. Фәрит абый миңа әйтте, минем шундый әтинең шундый ни бар, васыяте бар иде, чыгарырга, Нәзифә моны ничек эшләргә була. Мин моны кисеп ясап алып кайтып монда без аны русчасын чыгардык һәм татар теленә мин аны тәрҗемә иттем. Шунда Гаяз Исхакыйның Япония һәм Кытайга хәрбинга килүе турында бар. Шунда ничек аны каршылаганнар һәм аны вокзалдан татарларның үзләренең шушы клубларына күтәреп алып киләләр. Гаяз Исхакыйны шул хәтле хөрмәт итәләр. Һәм шул турда язылган. Аннан соң Төркиядә менә сез әйттегез, Анкарада анда Арсланбеклар турында. Алар тоже Мансур Арсланбек. Арсланбек. Аның хатыны Мөшфика апа исән иде, Сәйдә Арсланбек кызлары. Сәйдә Арсланбек кызы. Мин аларда булганым бар, мин аны белән таныш һәм ул Гаяз Исхакыйның кызы аның кулында вафат була. Ул аны үлгәнче ул аны карый һәм аларда менә милли байракны чыгарганнар. Шул турда гына әйтәсем килгән иде һәм Әмирхан Динекине мин хәтерлим. Ул ничек итеп Гаяз Исхакыйның әсәрләрен әле менә шушы замана килгәнче үк чыгарасы килеп йөреп, чөнки Гаяз Исхакый турында ул немецлар белән бергә эшләгән, фашистлар белән бергә эшләгән дигән сүзләрдә чыгарган булганнар. Һәм шуны Әмирхан Динеки аның кызы белән фотолашкан, мин аның фотларын күрсәткән иде. Менә ансында мин хәтерлим. Ничек итеп Гаяз Исхакыйны кайтарырга тырыштылар безнең шул язучылар шул вакытта, авыр вакытларда. Менә сез әйтеп үттегез, аның драма әсәрләре арасында иң күркәмләрнең берсе һәм бик кыйммәтле бүген татарларга Улуг Мөхәммәд дигәне. Бу драма бүгенге көндә, бүгенге Татарстанда, бүгенге татар сәхнәсендә, Россия сәхнәсендә әле куелмаган һәм инде без аны исән вакытта Туфан Абдуллович белән сөйләшә башлаган идек, бераз эшкәртеп, Галиәскәр Камал сәхнәсендә куерга, яки менә яшьләр бар бит инде, яшьләр арасында аның нигезендә кино сценарийда ясап булыр иде.
bik yaxşı eser Ulug' Muhammad deb atala. Bu nishik Oltin Ordadan Ulug' Muhammad chiqib ketib, Qozonga kelib, Qozon xonligini uyushtirib, Qozon xonligini e'lon eta Ordaning davomchisi etib, ham endi shunda bo'lgan butun onda drama ham mana Xatib abi aytdi, xalqqa aytirga tilagan bütün fikrlar onda yong'iraydi. Xatib abi bu endi masala qo'ygansiman tugul, chunki bizning o'zimizda yo'llar bor, ma'lumotni yetkazishga, sizning bilan fikr olishuvsiman haqida aytaman. Ikkinchisi, Xatib abi sizning saytda bilan yoshlar uchun Idil Uralning bormi bir turli varianti shunday? Men aytayım mısın şimdi? Külmezsege min saytlar bile işitmeyim. Miske iyiydi konservatör kişi bitindi min. Korkuşa. Yok bir kimde külmey, o'zimda yangaroq tutundim. Atstavka chiqdi. Deytugul şındıkta şu ay. Külkümüz sabılayın. Sabılay aytamiz. Mana yoshlar uchun bo'ymi? Mana aytdilar, g'oyasiga tayilgan edi deb Sovetlar Soyuzida. Onun tayiluvinin bir sebebi albatta ol boy bo'lgan, millatchi bo'lgan oq gvardiya bilan emigratsiyaga ketgan so'g'ish vaqtida Idil Ural degan onun proyektin Hitler Germaniyasi foydalana Idil Ural legioni tuzilgan. U o'zida qatnashmay, ya'ni inson uydirma. Chunki Hitler oq gvardiyachilarni yaratmaydi. Teoriyasini qo'llanadilar. Bugün bu Idil Ural proyekti big populyar. Bugün söz bara, nişik etip administratif territorial reforma o'tkazgan Rossiyada. Nişik subyektlarni iritirga. Nişik etip mana G'oyazovga mana ko'pdan ko'rgan endi. Bu ideya Idil Ural Turkiy, Tatar, boshqirt yoki butun Turkiylar davlatda tuzum. Zo'r huquqli yana Yevroziya Federatsiyasida, Konfederatsiyasida shunday bir subyekt tuzum. Şuna göre mana bu ul chiqqan 90-yillarni bir balakagina broshura bo'lib, menga bor u. Idil Ural mana shuni albatta mana shu shtabning saytidan birinchi bir yoshlarga yetkazib olsak, bu Idil Uralni ularning ko'p ulushi onun bilan bugün endi qurollanırlar edi, ham endi olg'a taba siyosatchi olarak kullanırlar edi. Üçüncü fikir. Yavşirmada bo'lgan bor, muzeyda bo'lgan bor. Bulgan aybirga rahmat. Sen boshqa yer yo'q. Onda shoqigina ma'lumot ana turida bor. Ammo bizning bitenda baribirda eng yaxshi muzeylarimiz, eng atoqli kishilarimiz ular Qozonda bugun o'rnashganlarning muzeylari. G'oyazovga kim menga loyiqli, ham endi ana ziyolilar shuni aytaman, sen sizda ko'tardingiz. Qozonda G'oyazovga kim muzey oshuv. Bu albatta turmushga oshirilgan ish. Menga endi butun Tatar xalqi ko'pdan kutib turadi. Mana bu muzeyda albatta bu onun bir ulushi bag'ishlangan bo'lar edi Tatar emigratsiyasına, Tatar edebiyat, emigratsiya Tatar edebiyatına. Onda o'rin tobilariga, ular bitinde birga umr etganlar Yusuf Akshurag'ada o'rin tobilariga, Zaki Baridiga o'rin tobilariga, shaytib, Barselonada, Turkiyadagi bizning ziyolilarimizning da onda turida ma'lumot bo'lar edi. Şayttirib, mana Ulug' Muhammad orqali, Idil Ural orqali biz elektron ma'lumotga, ham endi sahnaga, kinoga chiqa olsak, biz G'oyazovning dog'ida populyarlashtira olar edik. Sizga bek zo'r rahmat. G'oyazovning ismini mangilashtiruvda ham uning merosin bugun praktikada qo'llanuvda ulushkirlaring uchun bek zo'r rahmat. Bizning ishimiz bek zo'r, politika ishimizda bek shiten, bizning Tatarında ikilish Şetin çünkü bizge kerak dilni saqlarga, bizning odatlarimizni, onları endi tarixni ko'tarildi. Butun dunyoga keragini anlatırga. G'oyazov Ishaqiyanov bo'ldi, zo'r ishni topshirgani, Shihabuddin Marjanidan boshlagani yo'l ishni. Shuning uchun bizlarni hammasini bizda tutirga tegish. Bir-birimizga yordam etirga. Mana bu bizning bilimli alim kishilarni saqlarga kerak. Ular esen-sağ vaqtında öğrenirge kerak. Çünkü o bizning boylik, bizning millatimizning boyligi. Rüstem Feyziç bana добрый kişi görünüp tura. Hazır tuttağız. Kişinin yüzüne çığa, yüzün uğurlu bende. Hem bana şuna göreyim de ben bana bu kitabım. Böyle item kolay deyip yazdım ben ana. Tatar menfaatler için fidakarlar işlevşi Rüstem Feyz oğluna İshaqi hürmetine uyuşturulgan kişinin bir isteligidir, avtordan hediye. Bir papağanda yukarı. Вот,
Минем инде сюлю азрак, может быть, не в разрез политики, да, сегодняшнего мероприятия. Потому что менә безнең политика бар. Без ул политиканы алып барабыз Мәскәүдә 20 ел инде, да. И менә ул безнең политика, менә бу госсоветтан соң ул бик актуаль политика килеп чыкты хәзер. Менә безнең уже 20 ел элек без сөйләйдек. Безгә кирәк хәзер менә без уйлаганча. Мин әйткәнне ул дөресме, дөрес түгел, это безнең фикер, да. Ул оспаривается, не оспаривается менә. Хәзер, значит, без все-таки приходим к такому выводу, безгә кирәк тренинг, программирование и установка. Яшьтән үк детсадтан, яслидан, мәктәптән һәр возрастка біз хотим программирование, да. Конечно, есть очень много критики в наш адрес, потому что как можно грудного ребенка программировать, да. Мы же в Германии 20-х годов и не японский самурай, так ведь? Но мы сейчас после этого госсовета, да, безнең политика һәр үзгәрә. Менә бер яшьлек балага нәрсә кирәк? Аның тел ачуы татарча булырга тиеш. Аңар әкият татарча кирәк. 2 яшьтә, 3 яшьтә без уже тиеш сөйләргә тарихны. Без уже 2-3 яшьтә татар милләт, нәрсә ул, ничек сөйләргә тиеш. И шулай итеп без татар телен жараттырга тиеш, и аңлаттырга тиеш. И безнең кешеләр тиеш үсергә, алар үзләре татар булып хис итеп, татар белән уйлап, татар булганның ичендә йөрәктә алар уже с детского возраста должны это все вот понимание принадлежности, да, к великому народу, у которого была своя Без бәләкәй чактан ук әйтергә тиеш балаларга, что мечта. Һәрбер балалар мечтать должны. Мечта должна быть в том, что рано или поздно татарский язык все-таки будет государственным. Менә без шундый фикердә бүген, да? И менә оннан соң, значит, мәктәпкә кеше бара. Мәктәптә бөтен детсадта укытучылардан бу нитә. Мәктәптә тоже от учителей зависит. Но безнең барбар формируется семьяда. Вот. Нәрсә эшлибез без монда Мәскәүдә менә бу штабта. Мин инде менә моны 100 тапкыр бер яшьләргә сөйләгән, вот 101 раз рассказываю, что без хотим вот, чтобы менә насчет браков, да, вот до госсовета без открытым текстом это не говорили. Сейчас мы начали говорить, что такое, значит, никях, ну что такое, какие последствия идут от того, что если межрелигиозные браки, что такое, значит, ну любовь есть любовь, но все-таки это до женитьбы надо все это объяснять, да, плюсы, минусы. Вот недавно на одной встрече мы обсуждали похороны. А как хоронить, например, русский мусульманин? Вот раньше как-то мы более были, значит, дипломатичны и политкорректны, на хадре уже без выступаем так, вот эти вещи обсуждаем. И без на хадре у Лейбас Кубряка воспитательный момент, без на кучергать есть на внуков уже, в детском возрасте меня. Шуны на торга. И меня без буген, значит, после меня Бүген кичнең без хотим инде менә атарга или ничек аны әйтергә, что без хотим менә вот этот госсовет мы хотим взять как точку отсчета, и вот эта вот теория, что татарский язык закончится, да, мы хотим эти часы, тахометр повернуть в обратном направлении, вот в штабе у нас, да. Кто нас поддержит, кто-то нас не поддержит, кто-то нас будет критиковать. Конечно, разные мнения, да, и на штабе есть разные мнения, но получится у нас это насколько без бельмибес. Но госсовет для нас это точка отсчета для того, чтобы татарский язык, что умрет через теория, без хотим в обратном направлении. Наоборот, татарский язык жив, татарский язык живет, и без очень оптимистично настроены. Вот у нас молодежь, там вот одни молодежи, сняли такой пессимистичный фильм. Во-первых, там туркмены, азербайджанцы и башкиры. Вот татарский язык уля, татарский язык ульде, башкирин говорит, туркмен говорит, ульде татарский язык. Мы не хотим такой позиции, да? Вот. У нас мы татары, мы оптимистично смотрим на это, у нас здесь есть биография, да? Вот в этой биографии же прослеживается татарский характер. Вот, біздің сугыш вақытында, в критической ситуации, что объединяет? Объединяет, что мы потомки великого татарского народа. У нас у всех в крови течет татарская кровь. Вот я был недавно на встрече, меня пригласили в Магнитогорск. Вот там с татарами встреча. Магнитогорские татары сейчас ведут огромную работу. Вот вчера здесь был Наиль из Челябинска. Тоже огромная работа ведется в Челябинске, да. Да, мы знаем, да, Нижегородские татарлары, Рязанские,
крымский татарлар белән без аралашабыз. Без аралашабыз крәшеннәр белән күп тоже. Алар тоже безнең милләт, безнең халык отчасти, да. Вот, шуңар инде безнең менә позиция шундый булган. Менә без бирешергә, значит, бер атлам Госсовет артка булса, без хәзер во всех направлениях 5 атлам алга ясарга тиеш инде. Вот. Менә шундый безнең позиция, значит. И самое главное здесь, самое главное, все-таки мы же много сюлей встречаемся, значит, күп кешенең, особенно яшьләрнең, без күзләрендә, сүзләрендә күрәбез поддержка. Вот это самое, наверное, главное безгә, да? Менә ул поддержка булмаса, как-то было бы это об стенку горох, там как-то в никуда все это, да? А без күрәбез, что молодежь нас поддерживает. Менә сез булган мәктәптә без аларның 10 кешене хәрәкәткә алып бардык, да? Вот, поэтому у меня без курябис поддержку. Поэтому у меня без, и за счет этой поддержки мы думаем, что безнең вектор нашего политики. Ну, у меня, допустим, безнең риэлторлар Москвада бар. У меня риэлторлар, которые прошли программирование, олар любой квартиры саталар. Правда, может быть, сравнение не очень удачное, да? Но мы должны тотар теле, тотар миллет, тотар рухы. Установка программирования с малого возраста. Безнең яшьләр делятся на 2 категории. Бер яшьләрнең бар ичендә иман, рухы, милләткә жарату, аңның что ул татар. Икенче категория безнең татар, алар әти-әниләр аларга бирмәгән әнәсе белән, да? Менә шуларга без пытаемся инде объяснить, что алар уже алар татарлар, татар телен алар белмәйләр Мәскәүдә, да? Будем руку на сердце положить, честно, в Мәскәүдә татарлар фамилиялары, исемнәр татар, а татар милләт белмәйләр, православный, ну менә аларга мы хотим донести то, чтобы аларның хоть семьялары, чтобы аларның балалары или внуки барыбер теге алар аңнау булсын, что вот иләнгәндә, ниткәндә, что алар татар, да? Менә шундый политика безнең менә бүген көндә. Вот. Без яшьләргә тоже пытаемся объяснить, менә нигә безнең штаб, да? Штаб без пытаемся 2 көнлек без үткәрдек медикларны җыйдык, да? Безнең килде менә из Пирогова, Сечина яшьләр, аларга без врачларны чакырдык. Врачлар белән аралашалар. Менә чтобы был карьерный рост. Мы хотим, чтобы молодежь в Москве татары, они большего добились. Без не националисты, мы за всех рады. У нас есть бик-яхшы әйттегез, и чувашлар должны достоинство свое иметь, и татары должны, никто никого не должен. Да? Россия сильна и тем, что она такая многонациональная республика. Вот. И вот мы хотим, чтобы вот такая вот установка яшьләргә вот так вот с молодости был снята. Что мы не можем, наверное, обойти дату предстоящего выборов, да? Вот надо отдать должное, что я никогда не видел, чтобы без штаба кто-то был на Болотной или Манежной, да? Мы голосовать будем, не будем за кого говорить, за сильную Россию.